Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Галәмнәрне юктан бар кылган, безне ризыкландырган, безне тукландырган, безне үзенең күп төрле нигъмәтләре белән нигъмәтләндереп торган Раббымыз Газзә вә Җәлләгә соңсыз хәмде-сәнәләребез һәм дә шөкраналарыбыз булса иде. Һәм дә Анын хак илчесе булган, галәмнәргә рәхмәт буларак килгән, безгә акны белән караны аерга өйрәткән пигамбәребез галәйһиссәләтү вәссәламгә, анын әһле бәйтенә, сәхабәләренә, Күңелләребездән чыккан салаватларыбыз, хәер-догаларыбыз барып ирешсә иде. Ике җомга арасында, ике гает арасында кылынган гөнаһларыбызны Азза вә Җәллә ярлыкасын, безне үзенә карата якын әйләсен һәм дә Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсыныйм дип килгән хөрмәтле дин кардәшләрем, җомгаларыбыз мөбарәк һәм дә хәерле булсын, иншалла рахман. Әлхәмдүлилләһ, ягъни без шундый мөбарәк айларга кердек, ул да булса Рәҗәб айлары. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әстәгыйзу билләһ, инна иддәтә шуһури инда Аллаһи исна шәһран фи яуми халакас самавати вәл арда минһа арбата хурум, залика динул каййим дип әйтелә. Чынбарлыкта җир белән күкне барлыкка китерелгәннән барлыкка китерелгәннән бирле айларның саны 12 иде. Аларның дүртесе ул харам айларына керә. Зулкада, Зулхиҗҗә һәм Мухаррам. Һәм Рәҗәб ае инде ул безнең аерым килә торган айдыр, әйме. Һәм без сезнең белән менә шушы мөбарәк айларга, Рәҗәб айларына кердек. Һәм Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам шушы айларда ул шундый дога кыла иде: Аллаһумма барик лана Раҗаб вә Шәгъбан вә балигъна Рамадан дип. Я Раббым, Раҗаб һәм Шәгъбан айларын бәрәкәтле кыл, безгә саулыкта, сәламәтлектә Рамазан айларын күрергә насыйп әйлә дип догалар кыла иде. Һәм шушы мөбарәк булган Рәҗәб айларында без күбрәк изге гамәл, гыйбадәт кылырга тиеш. Рәҗәб ае, пәйгамбәребез әйтә, ул Аллаһының ае. Шабан ул минем аем, ә Рамазан ул өммәтемнең ае дип әйткәндер. Һәм Рәҗәб аенда күп кенә вакыйгалар була, әйме? Һәм шушы айда без күбрәк изге гамәл, гыйбадәт кылырга, күбрәк Аллаһ Тәгаләгә якынаерга тырышырга тиешлебез. Рәҗәб ае ул үсентеләрнең утырту ае, Шабан ае ул үсентеләргә су сибү ае, ә Рамазан ул үсентеләрне инде шунын җимешләрен алу ае. Ягъни сәхабәләр вакытында Сәхабәләр Рамазан аена ярты ел алдан хәзерләнә иделәр, хәзерлекне алып бара башлый иделәр. Ягъни Рамазанны алар көтә иделәр. Һәм Рамазан ае үткәч, алар ярты ел буена нинди мөбарәк ай үтте дип аларның күңелләре төшә иде. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, Рамаз, Рамазанны хәтерләтүче ай да ул Рәҗәб аедыр. Безнең инде менә Ике ай калып бара, ике айдан да әзрәк калып бара Рамазан аена. Шуңа күрә без ашыгырга тиеш. Менә шушы мөбарәк булган айларда без күбрәк изге гамәл, гыйбадәт кылып, без күбрәк Аллаһ Раббымыз Азза вә Җәлләгә якынаерга тиешле. Һәм инде менә бүгенге безнең вәгазебез ул Лукман Хакимнең үзенең балаларына нәсихәт итеп калдырган нәсихәтләрне мин сезгә бүген инде җиткерергә телим. Әйме, кайсыларын ул әйткән, ягъни шушы әйберләрне эшләгез, тормышыгызда бәрәкәт булыр дип. Без беләбез, Лукман Ягъни төрле риваятләрдә төрлечә әйтелә, кайдадыр ул әйтелә пигамбәр булган, кайдадыр ул әүлияллаһ булган, әмма без нәрсә дибез? Ягъни э, Лукман Хаким ул әүлияллаһ, ягъни пигамбәрләрнең ярдәмчесе булган дип, әйме? Ягъни ишеткәнегез бардыр безнең э, Татарстаныбызның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевның Лукман Хаким нәсихәтләре дигән китабы да мисал буларак бастырылып чыкты, әйме? Ягъни Лукман сүрәсе бар Коръәни Кәримдә. Һәм Аллаһ Раббымыз Азза вә Җәллә әйтә, Әстәгыйзу билләһ, "Ва лакад атайна Лукманал хикмата ан ишкур лилла". Без Лукман Хакимне хикмәт иясе буларак һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкрана кылучылардан буларак таптык һәм аны без җибәрдек. Лукман Хаким ул күп кенә шундый хикмәт, ягъни гамәлендә, эшендә, сүзендә ул күп кенә әйберләрне хикмәт белән әйтә торган була. Хәтта ки мисал буларак аның тормышына караса, ул бер хуҗага, хуҗаның бакчасында эшли торган була һәм ул бакчадагы җиләк-җимешләрне көннәрдән бер көнне шундагы эшләүчеләр ашап бетерәләр. Ашап бетерәләр һәм Лукман Хакимне гаеплиләр. Хуҗасы килә, әйтәләр, Лукман ашап бетерде аларның шундагы булган бөтен җиләк-җимешне, әйме. Лукман Хаким ул гаепләргә ашыкмый. Әмма дә ләкин ул нәрсә ди? Әйдәгез, менә белергә теләсәгез, кемнең ашаганын ди, без ди берешәр литр су эчик ди, барыбыз да. Һәм менә шушы түгәрәкне әйләнеп йөрик ди. Һәм менә кайчан инде укшытып чыгар, шул вакытында без беләчәкбез, кемнең гаепле булганын дип әйтә, әйме? Һәм шул вакытында, ягъни бөтенесенең, ягъни әйтик менә шулай итеп укшытып чыга, әмма дә ләкин Лукман Хаким ул вакытында, ягъни менә шундый хикмәтләр белән ул күрсәтә торган була үзенең хикмәт иясе булганын. Ул беркайчан да беркемне дә ул гаепләми. Һәм мөселман кешесенә ул гомум гаепләү дигән әйбер хас булырга тиешле түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә аны шундый хикмәт иясе һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкрана кылучылардан буларак җибәрә. Һәм Аллаһ Раббымыз Азза вә Җәллә шул аятның дәвамында әйтә: "Ва ма яшкур фа иннама яшкуру ли нафси". Кем дә кем ул Аллаһка шөкрана кыла икән, ул асылында үзенә шөкрана кылучылардандыр. Менә Раббымыз Азза вә Җәллә безне күп кенә нигъмәтләр белән нигъмәтләндереп тора. Ягъни безнең менә шушы мөбарәк җомга көнендә җомгага килә алуыбыз, күрә алуыбыз, ишетә алуыбыз, йөри алуыбыз, әйме. Хәтта ки ниндидер бер ризыкның тәмен татый, татый алуыбыз, болар барсы да безнең Раббымыз Азза вә Җәллә тарафыннан безгә бирелгән бүләкләрдер, болар нигъмәтләрдер. Һәм без бу нигъмәтләргә шөкрана кылырга тиеш. Ягъни менә мисал буларак э, син әйтә алмыйсың, менә мин шундый тырыштым, мин шундый уңган булган, шуңа күрә минем ике кулым бар. Әнә күршем тырышмаган, ялкау, аның бер генә кулы бар дип әйтә алмыйсың бит. Ягъни Раббымыз Азза вә Җәллә безне күп кенә нигъмәтләр белән нигъмәтләндереп тора. Һәм безнең менә саулыгыбыз, сәламәтлегебез, күрә алуыбыз, ишетә алуыбыз, йөри алуыбыз, хәтта ки менә бүгенге көндә җомгага, Аллаһның Бәйтуллаһына, ягъни Аллаһның каршында фарзымны үтим дип килүебез, бу барсы Аллаһ Раббымыз Азза вә Җәллә тарафыннан безгә бирелгән нигъмәтләр. Күп кенә кешеләр җомгага киләм ди, күп кенә кешеләр изге гамәл, гыйбадәт кылырга Тели, әмма дә ләкин билгеле бер сәбәпләр аркасында Аллаһ Тәгаләнең шундый зур рәхмәтенә ирешә алмыйлар. Һәм менә фәиннәмә яшкуру ли нәфси. Һәм дә кем дә кем ул Аллаһ Тәгаләгә шөкрана кыла икән, ул асылында үзенә шөкрана кылган буладыр. Ягъни, чөнки Аллаһ Тәгалә аңа ошшы нигъмәтләрне биргән. Вә ман кафара фә инналлаһ ганиюн хамид. Һәм чынбарлыкта Аллаһ Тәгалә ул гани, ул байдыр, бөтен байлыкларның ияседер. Аллаһ Тәгалә бездә мохтаҗ түгел, ә безнен без Раббыбызда мохтаҗ. Менә кеше бүгенге көндә ул шундый стресс эчендә яши һәм тынычлыкны төрле нәрсәләрдә эзли. Әйме. Әмма дә ләкин әлә би зикриллаһи татмаиннул кулуб дип әйтә Аллаһ Раббымыз Азза вә Җәллә. Ягъни Йөрәкләр тынычлыкны бары тик Аллаһ Тәгаләнең зикерендә генә табар, дип әйтелә. Шуңа күрә менә без Раббыбызны һәрвакыт зикер кылырга тиешле. Ягъни без истигъфар кылырга тиешле, Раббыбыз Азза вә Җәлләдән, ягъни гафу сорарга тиешле, хөрмәтле дин кардәшләрем. Менә кайчан кеше борчуга төшә, әйме? Ягъни ул бөтен нәрсәне, ягъни кирәкмәгән бөтен әйберне эшли, әмма дә ләкин күңеле тынычландыра торган әйберне, ягъни Коръәнне ул тыңламый мисал буларак. Ягъни без менә хөрмәтле дин кардәшләрем, Коръәнгә мөрәҗәгать итәргә тиеш, без зикерләребезне арттырырга тиеш, әйме? Һәм без аны үзебезнең тормышыбызга кертергә тиеш. Дин тормышыбызга ул үзеннән үзе килмәячәк. Син аны әкрен-әкрен генә үзеңнең тормышыңа кертергә, үзеңнең өстендә эшләргә, үзеңнең нәфсеңне тәрбияләү өстендә эшләргә тиешле. Һәм Лукман Хаким әйтә: "Ва из кала Лукман либниһи ва хуа яидуху я бунайя ла тушрик биллаһ, инна ширка ла зулмун азим." Эй минем балаларым, ди Лукман Хаким әйтә, "Ва хуа яиду я бунайя ла тушрик биллаһ." Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылмагыз. Ягъни без һәрвакыт бары тик Аллаһ Раббымыз Азза вә Җәлләгә генә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Без һәрвакыт, ягъни әйтик, аннан гына сорарга тиешле. Кызганыч, менә карыйсың, соңгы араларда бик популяр була сихерчеләргә бару, ниндидер амулетларга ышану. Ягъни бу динебездә тыелган әйберләрдер һәм дә бу ширеккә төшерә торган әйберләрдер. Менә уйлап кына карагыз, ягъни хөрмәтле дин кардәшләрем, сихерчеләргә сихер белән шөгыльләнүче, әйме һәм дә сихергә баручы, пәйгамбәребез әйтә, алар икесе дә ләгънәтләнгән дип әйтелә. Синең болай да тормышында мисал буларак бәрәкәт юк, әйме? Ә син тагын аны э, начарлатасың. Шуңа күрә син бу әйберләрдән ерак булырга тиеш. Инна ширка ла зулмун азим. Һәм чынбарлыкта, ягъни иң зур гөнаһларның бересе булып торадыр. Һәм Лукман Хаким э, шы аятның дәвамында әйтелә: "Ва васайнал инсана бивалидей." Без э, васият иттек сезгә. Ва васайнал инсана бивалидей. Ягъни әти-әниләрегезне хөрмәт кылырга. Хамаләтһу уммуху, ягъни монда әйтелә. Ягъни шул яктан син туган телеңне белергә тиеш. Син әти-әниләреңне хөрмәт кылырга тиеш. Әйме? Һәм дә хөрмәткә лаеклы булганнардан иң беренче хамаләтһу уммуху вахна аля вахни ва фисалу фи амейни анишкурли ва бил валидейк. Ягъни шулардан иң өнәмлесе, ягъни пәйгамбәребез дә хадисләрендә аны күп китерә, әл-җәннәту тахта кадамиха дип әйтелә, ягъни җәннәт ул әниләрнең аяк астында дип әйтелә. Ягъни шулардан иң өнәмлесе ул әниләрегез ди. Ни өчен? Чөнки алар ике авырлык эчендә яшиләр. Беренчедән, ул сине 9 ай буена карнында йөртә. Ике ел буена ул сине имездерә, һәм ул сине карый. Менә без һәрвакыт әти-әниләребезне хәер-дога белән искә алырга тиешле. Алар инде вафат иткәннәр исә, Я Раббым, аларның урыннарын җәннәтләрендә әйлә дип. Менә бүгенге көндә синең кулыңдагы булган бөтен әйбер ул бәлки дә синең әниеңнең, әтиеңнең тәрбиясе сәбәбендә. Әйме син җитешкәнсеңдер шундый уңган булган булып. Шуңа күрә ул бик өнәмле һәм Аллаһ Раббымыз әйтә, Анишкурли ва бил валидейк. Сез иң беренче чиратта миңа рәхмәтле булыгыз, шөкрана кылучылардан булыгыз ва бил валидейк. Һәм дә шулай ук әти-әниләрегезгә рәхмәтле булыгыз дип әйтелә. Ни өчен? Вә иләйял масир. Ягъни, чөнки сез һичшиксез безгә кире әйләнеп кайтачаксыз дип әйтелә. Һәм шушы аятның дәвамында Аллаһ Раббымыз әйтә: "Я бунайя, акимис сала". Эй минем балаларым, акимис сала, намазларыгызны торгызыгыз дип әйтелә. Менә хөрмәтле дин кардәшләрем, Без сезнең белән шундый мөбарәк булган Рәҗәб айларында. Әйме, Рәҗәб аенда безнең күп кенә вакыйгалар булды. Ул Рагаиб кичәсе булсын, ул Исра вәл Мираҗ кичәсе, әйме, күккә ашу. Ягъни бу көннәрне без олыларга тиеш. Һәм дә инде шушы көннәрдә безнең, мисал буларак, Исра вәл Мираҗ кичәсендә безнең өч бүләк бирелә. Әйме. Шуларның бересе ул да булса биш вакыт намаз фарыз ителә. Әйме. Әмәнәр Расулю сүрәләре иңә. Һәм дә инде Бакара сүрәсенең соңгы аятлары иңә, әйме. Һәм дә инде шушы мөбарәк кичәдә ул безнең пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнең шәфәгать кылу хокукы бирелә. Ягъни без менә, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу көннәрне без олыларга тиеш. Бәлки дә бер кирәк булмаган, бәлки дә э, ниндидер бер нигезе булмаган без бәйрәмнәрне үткәрәбез. Әмма дә ләкин без дини бәйрәмнәрне менә бүген җомга көне. Ал да өеңә кайткан вакытында, әйме, мисал буларак, бер торт ал. Әйме, әйт, вот э, гаиләң белән бергә эч чәеңне, әйме, мисал буларак. Чәчкәнне ал. Менә бүген Рагаиб кичәсе иде, менә бүген анда Исра вәл Миграҗ кичәсе, әйме? Нинди Исра вәл Миграҗ кичәсен хәтерләмәсә дә, бәлки дә хәләл җефетен, әмма дә ләкин чәчәк биргәнне ул сине хәтерләячәк. Әйме, әйтәчәк, Шул вакытта биргән иде бит, әйме? Бәлки дә э, икенче елга ул сиңа үзе аны хәтерләтәячәк, әйме, мисал буларак. Менә шундый кичә бар бит әле дип, әйме, мисал буларак. Ягъни, әйткәнем кебек, хөрмәтле дин кардәшләрем, ягъни намаз, дин ул безгә үзеннән үзе килмәячәк, тырышлык куярга кирәк. Хәтта ки намаз укыган вакытында син аны ихлас белән, ихласлык белән хушу хәлендә укырга тиеш. Теге бер вакыт бит э, кыйсса китерелә, э, имам баскан да э, намаз кылдыра икән. Һәм буташтырган өченчеме, дүртенчеме рәкәгатьтә, ягъни намазын бетерә, чыга, җәмәгать ди сорый. Мин ди өч рәкәгать укыдыммы, юкса дүрт рәкәгать укыдыммы дип әйтә. Һәм арттагы җәмәгатьтән берсе әйтә, хәзрәт, сез ди бары тик өч рәкәгать намаз укыдыгыз ди. Ха бит инде хәзрәт ихласлана, машалла, безнең җәмәгатьтә дә шундый кешебез бар икән, кайсы намаз турында уйлый дигәч, һәм э, җәмәгатьтән теге кеше әйтә, хәзрәт ди, минем ди шушы шәһәрдә ди дүрт кибетем бар дип әйтә, әйме? Беренче рәкәгатендә мин беренчесенә ревизия ясадым ди. Икенче рәкәгатьтә ди мин икенчесенә ревизия ясадым ди. Өченче рәкәгатьтә мин өченчесенә ревизия ясадым, ди. Шуңа күрә, ди, дүртенчесенә җитешмәдем, сез сәлам биреп чыктыгыз, дип әйтә. Әйме? Менә җәмәгать. Ягъни безнең намазыбыз ул менә шулай үтергә тиешле түгел, теге ниндидер бер физзарядка булырга тиешле түгел, хөрмәтле дин кардәшләрем. Ә син аны ихлас итеп, әйме, ихлас итеп укырга тиеш. Аллаһка якынаеп син аны укырга тиешле. Әйме, шуңа күрә э, безнең намазыбыз ул бик өнәмле һәм кыямәт көнендә иң беренче соралачак ул безнең намазыбыз. Инна салата танһа анил фахшай вәл мункар дип әйтелә, әйме? Ягъни, әйтик, синең намазың ул сине яхшы якка үзгәртергә тиеш. Син менә намазга бастың, әйме? Ягъни әйтик, э, син анын әсәре синең гамәлләрендә күренергә тиеш. Шуңа күрә э, намазларыбызны ихлас укырга һәм дә инде э, намазларыбызны без торгызырга кирәкледер. Кайчан имам Газали хәзрәтләреннән сорыйлар, ма хукмы таркус сала дип, әйме, ягъни намазның калдыруның хөкеме нәрсә дигәч, ул әйтә, ягъни хөкеме, ягъни җазасы дип әйтик инде, әйме, шундый-шундый кешегә. Ул нәрсә ди? Аның хөкеме ди, ул кешене, кайсысын син әйттең, мәчеткә алып килү дип әйтә. Әйме? Сез ди, хөкем итүче булмагыз, сез киресенчә чакыручы булыгыз дип әйтелә. Шуңа күрә менә бездә кайбер вакыт менә э, гаепләү генә бар, әйме? Кешедә кайчан яхшы ягын эзли башлыйсың, әле уйларга кирәк. Начар ягын дисән, э, бер сразу бер минут эчендә кырыгын табабыз. Шуңа күрә менә бу безнең гаеп. Без анын өстендә, без үзебезнең нәфсебез өстендә эшләргә тиешле. Шуңа күрә э, я бунайя акимис сала, эй минем балаларым, намазларыгызны торгызыгыз. Ва'мур бил ма'руф ванхауна анил мункар васбир аля ма асабак. Ва'мур бил ма'руф. Яхшылыкка чакыручылардан булыгыз. Ванхауна анил мункар һәм дә начарлыктан тыючылардан булыгыз. Васбир аля ма асабак һәм асылында бу әйбердә син тугры булырга тиеш. Ниндидер бер изге гамәл, гыйбадәт кыласың икән, син аны һәрвакыт үтә, көн саен үтә. Мисал буларак. Ягъни мәчеткә садакаңны бирәсең, әйме? Ягъни бәлки дә кемгәдер э, тулаем ниндидер бер зур сумма бирү авырдыр, әйме? Ә син үзеңә ният кыл, әйме? Менә мин көн саен мәчеткә барам, көн саен бер 10 сум бирәм. Менә 10 сумнан санасаң, мисал буларак, әйме, хәерен. 310 сум, кайчандыр 300 булырга мөмкин. Әмма дә ләкин син аны көн саен эшлә. Вә дә берәр мохтаҗ кешегә ярдәм ит. Көн саен эшлә, атна саен эшлә, анын өстендә эшлә. Әйме? Ягъни ул бик өнәмле. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу хәерле әйберләрдер. Нәфилә намазы булсын. Әйме? Ике рәкәгать укы. Теге әйтик, әмма тәһәҗҗүд намазын мисал буларак, ишрак намазын, әйме? Ягъни көн саен син аны эшләргә тырыш. Һәм монын өстендә, ягъни син сабырлы булып, анын өстендә син аны эшләргә тиеш. Инна залика мин азмил умур. Һәм чын барлыкта бу шушы туры юлдыр. Вәлә тусаид хаддака линнаси вәлә тамши фил арды мараха инналлаһа ла юхиббу кулла мухталин фахур. Вәлә тусаид хаддака линнаси вәлә тамши фил арды мараха. Һәм дә кешеләр арасында йөрегәндә мөлаеп, тәкәбберләнеп йөреме. Әйме? Ягъни син дә кем, мин дә кем дип түгел. Инналлаһа ла юхиббу кулла мухталин фахур. Һәм чынбарлыкта Аллаһ Тәгалә ул тәкәбберләнеп йөрүчеләрне ул сөйми дип әйтелә. Ягъни менә шушы тәкәбберлекне син үзеңнең йөрәгеннән чыгарырга тиеш. Әйме. Һәм бу бик зур хезмәттер. Ваксид фи мәшиятика вагдул мин саутик инна анкара әсвата ләсаутул хамир. Һәм дә инде беренчедән йөрегән вакытында Ягъни, әйтик, син урталама темпны, темпта йөрергә тиеш, әйме? Һәм дә инде нәрсәдер эшләгән вакытында да, ягъни кеше ул урталама юлны табырга тиеш. Ягъни ул йоклап та йөрергә тиеш түгел, әйме? Йокла, йокласан инде тормышыңны да шулай үткәрергә мөмкин, әйме? Ягъни мөселман кешесе беренчедән аның һәрбер көне ул ягъни бер-берсеннән аермалы булырга тиеш. Ул көн саен ниндидер бер изге гамәл, гыйбадәт, ул һәрвакыт хәрәкәттә булырга тиеш. Шуңа күрә хәрәкәттә бәрәкәт дип әйтеләме? Һәм шулай ук эшләгәндә дә син ашыгып нәрсәндер эшләргә тиешле түгел. Ә уйлап, фикерләп гамәл, гыйбадәт кылырга кирәкледер. Уйлап, фикерләп эшләргә кирәктер. Шуңа күрә һәм дә сөйләшкән вакытында да син кычкырып сөйләшү ул мөселман кешесенә хас әйбер түгел. Әйтелә бит, менә кешеләр ни өчен талашкан вакытында бер-берсенә кычкыра башлыйлар? Чөнки аларның ди йөрәкләре бер-берсеннән ерагая. Вроде янда тора бит инде. Әмма дә ләкин син кычкырасың. Әйме? Ул еракта сыман. Ни өчен? Чөнки йөрәкләрегез бер-береннән ерагая. Ягъни шуңа күрә мөселман кешесенә андый әйберләр ул хас түгел. Һәм дә инна анкар әсват ләсаутул хамир һәм чынбарлыкта иң чиркен булган тавыш ул да булса ул э, хамир ул ишәкнең тавышы дип әйтелә. Шуңа күрә менә хөрмәтле дин кардәшләрем, менә бүгенге вәгазебездә беренчедән Аллаһ Тәгаләгә без э, шөкрана кылырга тиеш. Без Раббыбыз Азза вә Җәлләне Ягъни, әйтик, Локман Хәкимнең нәсыйхәтләре бу. Үзенең балаларына җиткергән. Ягъни безгә шулай ук кагыла, әйме? Һәм дә инде без Аллаһ Тәгаләгә шөкрана кылучылардан булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылып, бары тик Раббыбыз Азза вә Җәлләдән генә сорарга һәм аңа һәрвакыт мөрәҗәгать итәргә. Әти-әниләребезне, үзебезнең телебезне яратырга, әти-әниләребезне хөрмәт Кылырга кирәклек турында әйтелде, әйме? Һәм киләсе тормыш вә иләйял масыйр, киләсе тормышыбыз турында уйланырга, намазларыбызны торгызырга, яхшылыкка чакырырга һәм дә начарлыктан тыелырга һәм бу әйберләр өстендә эшләргә, мөлаеп тәкәбберләнеп йөремәскә, әйме? Һәм дә инде сөйләшкән вакытында да Һәм ниндидер бер гамәл, гыйбадәт кылган вакытында да без һәрвакыт эшләгән эшебезне үлчәргә тиеш. Менә без ниндидер эшне эшләргә ниятләгәнбез икән, иң беренче чиратта без үзебездән сорыйк, ә пәйгамбәребез, алейһиссәлату вәссәлам, моны эшләгән булыр идеме? дип сорыйк, хөрмәтле кардәшләрем.